Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Торак коммуналь хезмәтләр өчен тарифлар арта ни өчен? Кәбездә кишер, чөгендер, бәрәңге, ит һәм сөт продукциясе шулда авыл хуҗалыгы ярминкәләре дәвам итә. Урамда суык акышлар һаман очып китә алмый, чалы халкы сулыклардагы акышлар турында борчыла. Соңгы берничә көндә безнең редакциягә ярдәм сорап берничә хәбәр килде. Аларның берсе Мәләкәс елгасында бер үзе калган акыш баласы хакында. Чаллар әйтүенчә, ул инде 4 көн бозлы суда йөзә. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Алар барысы да Алтауйда ата һаман акыш, шулай ук балалары дип сөйли Наҗия Рәхмәтуллина. Ул Мәләкәс елгасында кошлар гаиләсен күптән күзәтеп йөри. Салкыннар башлану белән барысы да очып китә. Бәләкәй акыш 4 көн инде ялгызы гына йөзеп йөри дип борчыла ханым. Бишара калган менә монда хәзер моңа ярдәм итә кирәк. Ошатырып киләбез, ләкин якын килми курка. Менә шуның өчен рәлим көндә киләм. Шуңа ярдәм булса, иде берничек булса да. Акышларны һәм үрдәкләрне ашатырга башка чолылар да килә. Алар үз төркеме белән очып китмәгән кош баласы өчен борчылалар. Битараф булмаган шәһәр кешеләре көн саен аның белән барысы да тәртиптәме икәнен тикшерә. Позавчера прилетели остальные сюда, приземлились. Это не мог, они улетели опять. Акышлар сулар белән буз каплана башлагач, көньякка таба очарга тиешләре бу очракта акышның сәламәтлеге начаррактыр, яки кош балалары йомыркадан соң чыккан дип фаразлый балалар экология биология үзәге директора. В данном случае у нас, возможно, тот птенец, который остался, он или заболел каким-то образом, или же действительно повреждено крыло, или, может быть, кто-то, всякие люди бывают, как-то повредили его, может, кто-то ударил, может, кто-то стрелял даже по них, бывают такие. Вот. Тот птенец, который остался, он практически уже обречен. Сулык белән буз каплангач акышка азык табуы кыен булачак дип биолог аны коткару өчен кошны су туңмый торган урынга, мәсәлән, чишмәгә алып барырга кирәк. Без шулай ук Татарстан Республикасы биологик ресурслар комитетына мөрәҗәгать иттек. Безгә аңлатуларынча, акышны тоту җиңел түгел. Его невозможно сейчас забрать оттуда пока. Понимаете? Когда лед застанет, пока он себя нормально себя чувствует в воде. Когда воды не будет, тогда будут у него проблемы. Когда к нему могут подобраться разные хищники. А пока что его нет возможности изъять оттуда. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, акышны көймәдә балыкчылар да коткарып карыячак. Әгәр алар бу эшне башкара алса, кышны Казанга күчерәчәкләр. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Шәһәр советының чираттан тыш утырышында су белән тәэмин итү һәм ташландык суларны агызу тарифларын күтәрү төп тема булды. Хәзерге вакытта шәһәрдә әлеге тарифлар республикада иң түбән бәяләрнең берсе булган. Ни өчен хаклар күтәрелә? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Шәһәр буенча челтәрләрнең гомуми узынлыгы 1000 чакрымнан артык тәшкил итә. Шуның 557 чакрымы су белән тәэмин итүгә, 447 чакрымы су агызуга туры килә. 10 ел эчендә су белән тәэмин итү челтәрләрен ремонтламау 47%-ка тәшкил иткән. Су үткәргечләр 76%. Нормативка туры килү өчен күрсәтелгән эксплуатация срогы булганда, елына барлык турбаларның 4% ремонтланырга тиеш. Снижение объемов ремонта инженерных сетей связано с недостаточностью тарифа денежных средств на ремонт, удорожанием строительных материалов и стоимостью работы. Это вот как раз-таки, к сожалению, обратная сторона низкого тарифа. Инженерлык челтәрләрнең тотрыклы эшләвен булдыру өчен җитди капитал тәләп ителә, диде Фәрит Салахов. Шулай итеп, 2025-2027 еллар чорында су белән тәэмин итү һәм ташландык суларны агызу челтәрләрен модернизацияләүгә һәм реконструкцияләүгә 1 миллиард 320 миллион сум күләмендә капитал салу билгеләнгән. По поручению Раисы Республики Татарстан проводится масштабная работа по модернизации коммунальной инфраструктуры. Исполнительным комитетом сформирован перечень объектов для модернизации и реконструкции сетей водоснабжения и водоотведения на сумму более 2 миллиардов рублей. Шуңа күрә торак коммуналь хуҗалык өчен тарифларны арттыру планлаштырыла. Конечно, в городе есть такая необходимость и серьезная ремонта сетей. Но я считаю, что это должно производиться за счет средств государства. Граждане у нас сейчас какие только налоги, за что только не платят. Такое впечатление, чем больше граждане платят,
тем меньше им возвращается обратно. И здесь государство ни в коем случае не отходит в сторону. Это будет, скажем так, делаться совместно, для того, чтобы мы сделали так, чтобы через 10-15 лет просто не сидеть с дырявыми сетями. Ayırma zor bulmayacak ama ol remont meselesini hal iterge mümkünlük birleşecek deb assızıkladı Boşqarma komitet yetakchisi. Şol rәвешле су белән тәэмин итү һәм ташландык суларны агызу тарифлары үсеше 2025 елда 15%, 2026 һәм 2027 елларда 11%-ны тәшкил итәчәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шолда ул хуҗалыгы ярминкәләре дәвам итә. Алар шәһәрнең 3 мәйданчыгында төзүчеләр стадионы каршында ипподром һәм Южный агросәнәгать паркы территориясендә үткәрелә. Аларның берсендә хезмәттәшемдә булып кайтты. Авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә Оксана Ким беренче тапкыр гына түгел, ул яшелчә һәм төрле яшел тәмләткечләр сата. Яз көне үсентеләр белән шөгыльләнәбез, хәзер Чаллы халкын һәм шәһәр кунакларын үз продукциябез белән сөендерәбез дип уртаклаша ханым. По ценовой политике 350 рублей, укроп, петрушка, редиска 100-150 рублей, пучок идет. Ну, в среднем где-то так все. Чаллы халкына шулай ук бәрәңге, кишер, кәбестә, кипкән җиләк җимеш, бал, сөт һәм башка бик күп продукция тәкъдим итәләр. Хосаиновлар гаиләсе сатып алучылар өчен каз һәм үрдәкләр алып килгән. Калмаштан килдек без, үзебез үстерәбез, фермерлар. Минем Хусаинова Гүзәл исемем була. Үстерәбез козлар, 650-дән сатабыз, үрдәкләр 600. Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары өчен ит продукциясе да китергәннәр. Сатып алучылар үзләрен сыер, ат яки дуңгыз ите белән сөендерә ала. Цены разумные, от 490 до 800 рублей. В этих пределах продаем. Вот нам сделали хорошую крышу. Мы здесь стоим, мерзнем, здесь сквозняк только. Вот вся наша беда на сегодняшний день. Чаллыларның күбесе фермерларның продуктларын лайыклы бәяләде. Зима начинается, холодец попросили дети. Вот взял мясо. Ну, интересно, планировал на рынок заехать, проезжал мимо. Вспомнил, что ярмарка здесь проходит. Думаю, зайду, посмотрю. Отличное мясо, все взял, все, очень доволен. Сегодня мы взяли говядину за 700 рублей. Куски очень хорошие, цвет такой розовый, как соответствует говяжьему цвету. Так что сейчас идем искать свинину. Замечательно, все прекрасно. Ярминкәләрдә гади сатып алучылар белән бергә волонтерларны да күрергә мөмкин иде. Әйтик, Покемон кушаматлы хәрби хезмәткәрнең әнисе окоп шәмнәре ясау өчен акча җыйган. Аның улы инде 2 елга якын алгысызлыкта. Хәзер көннәр салкыная бара, хәрби хезмәткәрләр җылыга мохтаҗ. 300 килограмм, возможно, хватит парафина. И мы эти свечи будем делать и отправлять ребятам на СВО. Спасибо всем, кто на ярмарке работает, кто помог. Огромное им спасибо, низкий им поклон. Киләсе авыл хуҗалыгы ярминкәләре 16 ноябрьдә шәһәрнең 3 мәйданчыгында иртәнге 8-дән 15 сәгатькә кадәр узачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Азатлы Сөләйман балыгы, майлы балык, кызыл улды һәм башка бик күп нәрсәләр, Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе яна Ярчаллыда. Моннан тыш киштәләр яңа ассортимент белән дә тулыланган. Ашыгыз, күргәзмә 16 ноябрьгә кадәр Грин Сәүдә үзәгенең 1-нче катында эшли, Кыру автозавод проспекты ягыннан. Шикарная икра, она богата витаминами, микроэлементами. Буквально 1-2 бутербродика, энергии хватит на целый день. Бирдә тагын Затлы Сөләйман балыгын, майлы балык һәм башка бик күп нәрсәләр табырга мөмкин. Киштәләр яңа ассортимент белән тулыланган. Диңгез продуктларын яратучылар өчен бирдә бик күп креветкалар, мидиялар, стейклар, шулай ук яңа туңдырылган продукция тәкъдим ителә. Визитная карточка Камчатского края, конечно же, королевский лосось. Очень нежная, вкусная, она богата витаминами, микроэлементами. Смотрите, как она лоснится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Сатып алучылар билгеләп үткәнчә, балык тәмлегенә түгел, файдалы да. Камчатканың сатлы ризыкларын алмагач, чия һәм зирек агачларынан табигый утын кисәкләре төтене белән ыслыйлар. Рыбка наша камчатская, которая приезжает сюда, всегда свежая, вкусная, в изобилии, выбор очень большой. Дома можно приготовить не только бутерброды, но еще вкусненький салатик. Королевский лосось я всегда беру, потому что дома поделю на части, а не берешь по одной. Беру икру. Я обычно беру всегда икру, она очень свежая, полезная. Омега-3 – это же витамин для здоровья. Мне очень нравится, а у них очень вкусный, свежий.
Затлы диңгез ризыкларын 16 ноябрьгә кадәр Грин сәүдә үзәгенең беренче катында сатып алырга өлгерегез кирү автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызга да уңышлы эш атналары телим. Шулы, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красный икра, царская рыба. Все от производителя. С 11 по 16 ноября. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Качественное лечение аденомы, простатита и эректильной дисфункции. Прием ведет уролог-андролог высшей категории, кандидат медицинских наук Абдурахманов Абдуселим Курбанович. Клиника Урамед. Звоните 49 22 10.